Мин татарша öğrenem. Гафу итагез, пожалуйста, на русском. Ул әлегә татарча өйрәнә. Мансур Адамович бөтен дөнья татар конгрессы корылтайында Польша делегаты буларак катнашты. Съездда ул Польшадагы Крушиняна дип аталган татар авылын яңадан яшәтеп җибәрүләре хакында сөйләде. Очень славна татарская деревня. 20-нче гасыр башында бу авылда 100 йорт булган. 2000-нче елларда өчәү генә калды. Эш бетте, яшьләр шәһәргә китте. Бу вакытта минем дусларым Польша татарлары моның белән килешмичә авылны соклап калырга карар кылды. Бу эштә Польша татарлары шушы авылдагы борынгы мәчеткә таяна. Авылның бетеп баруына карамастан, аны күрергә туристлар килә торган була. Татарлар шуннан файдалана да. Туристларның саны артсын өчен шартлар булдыра башлый. Башта ашарга тәкъдим итәләр, аннары кунак йорты төзиләр. Потом мы еще в этом же месте научились, как делать сабантуй. Мы его импортировали из Татарстана. Кешеләрне тагын да күбрәк җәлеп итү өчен без анда сабан туй уздыра башладык. Кунакларны татар ашлары, костюмнары, мәдәнияты белән таныштырдык. Беренче сабан туенда 300 кеше катнашса, пандемиягә кадәр булган соңгысында 20 000 кеше килде. Менә ул Крушинянидагы сабан туе. Көрәш тә бар монда, атлар да, кылгага да менәләр. Хәзер монда бик зур татар мәдәни үзәге барлыкка килгән. Ул берничә гектарны били. Башта 40 квадрат метрлы булган кунак йорты 1000 квадрат метрлы. Бирегә Германия, Франциядән киләләр. Кунаклар арасында хәтта Бөек Британия принцы Чарльз да бар. Ул монда килеп татар пилмәне ашап киткән. В начале 2000-х 2000-нче елларда анда зур ихаталы йортны 50 000 сумга алып була иде. Хәзер 1 квадрат метр шул кадәр тора. Польша татарлары авылны үзләрендә генә үстерү белән тукталып калмый. Милләттәшләребезне ватаннарындагы салалар язмышы да борчый. Тәҗрибә уртаклашыр өчен 2018 елда алар Татарстанның Баулы районыннан делегацияны үзләренә чакыра. Именно шул каникулга илтәләр иде. Мин җәй буе шунда, кыш буе шунда каникулга яталар идем. Польшадан Баулыга күчәбез. Бу Гафуровларның кунак йорты. Безне монда аның хуҗасы Шамил әфәнде каршы алды. Теге чакта Польшага баручылар арасында ул да булган. Ярты сәгатьтән без монда күлчә салабыз. Шамил Гафуров бу бинаны лаеклы ялга чыккач сатып ала. 13 ел дәвамында ул да монда этно-туристлык үзәген үстерә. Кунак үзелгәне юк ди. Узган ел Татарстан президенты да кунакка килгән. Бирдә чын авыл мөхитенә чумасың. Ризыкны мичтә пешерәләр. Монда стеналары да кул белән сыланган, элеккегечә истә үзебезнең яшибез үзебез икенче этажда. Анда гел балчык белән, кызыл балчык белән сыланган, салам белән бутап. Краскадыр нидер юганда. Тормыш шундый ул безнең. Менә стиль жизни дә урышча әйтмешли. Бездә туризм өлкәсендә уңышлы эшлим дисәң, үзеңә күп йөрергә кирәк ди Шамил Гафуров. Польшага яңа алымнар эзләп барада. Андагы һәм бездәге шартлар аерыла ди ул. Әйтик, Польшада 10 гектар җире булган кеше инде фермер булып санала һәм аңа дәүләттән ярдәм каралган икән. Икенче аерма бу өлкәдә эшләүчеләрнең бер-берсен көндәш күрмәве. Алар безне 5-6 фермерга илттеләр. Бик ошады миңа алар. Шул связьләр, взаимосвязьләр ошады. Бер-берсен әйтәм бит, менә сиңа Кур'ан килә икән, алар илтә икенче кешегә. Иш улай йөриләр. Польшада туризм өлкәсе авылны саклау һәм үстерү алымы буларак үз нәтиҗәсен биргән. Ни өчен бездә шулай түгел? Внимание җитмәй подведомственный организацияларга. Шул ук туризм. Ну бит туризм Казан белән генә бетмәй бит инде. Без бит инде бөтен үзебезнең Татарстан ин күрсәтергә тиеш. Без бит менә безнең Баулы иң беренче кыяз бездә чыга Татарстанда, аннан соң китә дальше. Шуны бит ике федеральный трасса бездә. М5 үтә и Казан Оренбург үтә. Внимание кирәк. Алар хут килеп карасалар, нитсәләр, менә бит ярдәм итәргә кирәк, да монда нитәргә селкетеп алырга кирәк дип. Шамил Гафуров Татарстанның хезмәт күрсәтү өлкәсендәге ат казанган хезмәткәре. Үз көче белән булса да бу кунак йортын алга табада үстерергә тели әле ул. Этник туризмның бер юнәлеше буларак. Тик әлегә бизнесны үстерү өчен бу йортка газ да кертә алмый, грантлар ала алмавын әйтә. Менә быел грантка яздык тоже Ростуризмдан килгән инде ул безнең Татарстан аша, аннан соң без Татарстанга яздык инде. Ни ответа, ни привета дигәндәй булмады. Хәзер ул Васильевка авылында да кунак йортлары төзи башлаган. Аларның һәрберсе авыл тормышы мөхитендә ясала. Шамил Гафуров бу урынны да туристлар ярата торган итәргә тели. Әлегә фақат үз көче белән. Польша татарлары тарихи ватаннан читтә булдырганны үзебездә булдыра алачакка ышана ул. Илгиз Шәкүров, Филүзә Хәмидуллина, Олег Мыльников, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы.